Халыкта шундай бер гыйбарә бар. Кешенең исеме язмышын тагайынлый диләр. Алай булса, бүген безнең студиябыз кунагы бу тормышның бер иркә кызы булып яшәргә тиеш. Һәм шуннан да шулай микән? Язмышаны гел иркәләп тора микән? Бу сорауны әйтегез үзенә бирик әле. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Бүген безнең кунагыбыз Татарстанның һәм Башкортстанның ат казанган артисты Иркә. Сәлам, Иркә. Хәерле көннәр, исәннәрмесез? Иркә инде тапшыруны башлаганда ук тамашачылар аңлап алгандыр. Бүген бездә кунакта кем икәнен шул сораудан башлыйк әле. Язмыш сине гел иркәләп торамы? Миңа калса язмыш беркемне дә иркәләп кенә тормыйдыр ул. Шуңа күрә төрле вакыты була, иркәләгән чаклары да бар. Камчылаган чаклары да бар диген. Тотып алган вакытлары да бар. Әйдә, балачактан башлыйк әле. Балачак бөтен кешенеке дә ул, шуннан да иң иркә вакытлар шул балачакка туры киләдер инде, шулаймы? Гаиләдә бер генә кыз булсам да, эш абыем һәм төпчек бер генә шундый көтеп алган кыз булсам да, инде теге бик иркә кебек сизсәләр, уйласалар да кешеләр, бер дә алай түгел. Чөнки без авыл балалары һәм инде авылда иркәләнү, гомумән яратышып, кочакланышып утыру дигән әйберләр гомумән ул авыл белән туры килми. Эшләп үстек, иркәләнеп утырырга ничектер вакыт булмады. Бер генә кыз булгач, әни гел эштә булгач, эшләре барсы да минем истә иде. Шуңа күрә ничектер иркәләнеп утыру дигән әйберне мин хәтерләмим. Бәлки шулай да ул бит менә балачак дигәч бит барыбер да бар күңелгә иң рәхәт вакытлар күз алдына килә, шулай бит. Әйе инде. Менә балачак дигәч синең күз алдына нинди рәсем күз алдына килә? Балачак дигәч күз алдыма әлеге дә булса шул ук өйдә яшибез инде без, әнием әлдә шул өйдә яши, әтием, әнием, эш абыем, һәрберебезнең үзебезнең бүленеп куйган расписание буенча дип әйтим инде эшебез бар. Шул эшләрне җиренә җиткереп, эшләп, кич белән җыелышып, өстәл артына утырып, әтиемнең әйдәгез ашыйбыз дигән сүзен теге авызына карап көтеп утыру. Менә шул ул вакытта газ баллоннары иде, газлар кермәгән иде, мишләр әлбәттә, һәм шул миштән чыккан яисә бәлеш, башка төрле инде ризыклар. Эшпошмак, әнием бик эшпошмак пешерергә бик яратып бетермидер. Нигәдер бездә ул бетү һәм бәлеш зуррак шундый эшпошмаклар дип әйтим әле. Вакланып утырырга вакытта җитмәгәндер инде. Гаилә зур, иратлар күп, шуңа күрә көнгә 3-4 тапкыр ашарга пешерү, эшенә дә өлгерәдер, ничектер өйдә дә инде. Менә шул гел эш белән бәйләнеп бара. Менә кая барып тотынсам да балачагыма, күңелле вакытларда, уйнап килгән вакытларда барсы да алар эшкә бәйләнгәннәр. Менә балачакта балалар бик күп була дип инде авылда, менә безне иртәнчеп китә, беле кирәк вакыт инде әле теге эш арасына кергән. Иртәнчеп китәсең, хәзер менә мин карыйм да балаларга бит. Менә безнең әни инде чыгып китә күрмәсен, ягыла күрмәсен, балай китмәсен, күрнәм ул, шундамы ул, менә гел күз уңында. Мен без белеге чакта чыгып китәдер, безне кайда икәнен дә белмиләр. Шулай бит инде. Менә шулай уйнаган, шундый балалар белән шаугыр килгән балачак, ул синдә дә булгандыр бит. Булды әлбәттә. Безнең урамда кызлар гомумән юк, мин һәрвакыт малайлар белән уйнап үстем. Абыйларым да малайлар, иратлар булгач, миңа шундый якын иде, күлмәк кимәгән, өстәге күлмәк күрмәгән, шундый гелштаннардан йөргән бер шундый кызчык идем. Качып инде шул су керергә китүләр, шулай ук әнә шул көтү көткән вакытлар, көтүгә җибәрәләр. Иң үзәккә үткән юлда булса, елыйдыр инде бәпкә саклаталар иде. Шул бәпкәне мин һәй вакыт теге Ходаем гафу итсен инде, Ходайдан сорыйдыр кичкенә вакытта. Кайча гына килеп бөтен каргалар шуларны чүпләп китмәсләр микән дип. Берәрсен эләктереп китсә карга инде, аннан соң миңа бик нык эләгәдер. Менә шундый су керүләр, әнә шул идән алма урларга китүләр һәм безнең арттан килү. Ярар инде булар малайлар бит. Нишләп синең, мине бәдәр нишләп синең кызыңсың алма басып йөри, алма урлап йөри дип теге әнине аятка калдырган вакытларда булган. Әни, әтиянең кем булып эшләр син?
Әнием минем 35 ел буена сыйыр сауучы булып эшләде. Әтием 47 елга якын тракторист булып эшләде, тракторда эшләде. Мин чын бик гади генә бер гаиләдә, кичкенә генә өйдә үскән, чын авыл менә колхозчыларның балалары дип әйтим әле. Һәм мин моның белән концертларым вакытында да элек бәлки яшьлек белән быйыблар белән уялганмындыр. Теге укытучы баласы булу, диндер бер теге фельдшер кызы булу дигән. Башкалар инде генә теге дәрәҗәләрәк әйбер иде бит инде авылда. Бүгенге көндә мин менә горурланып әйтә алам. Мин бик матур, бай гаиләдә үскән балам. Менә бу җырлау ул инде ул әгәр табигатьтән я бирелә, я бирелми дип әйтәләр бит. Ул сиңа бирелгән, табигатьтән бирелгән сәләт. Үзеңнең иң беренче чыгышларыңны хәтерлисеңме син? Гомумән минем иң беренче чыгышым шул су алырга чыккач, 5-6 яшьләремдә колонка янында булгандыр. Бездә колонка бар иде, су алып, кичкенә чиләкләрем бар иде. Ул вакыттан ук теге эшләтәләр дип әйтим әле. Күрше Әмир бабай инде, мәрхүм хәзер, Ак бабай инде ул шундый, кызым чыктыңмы дип теге карашалар. Әмир бабай чыктың, әйдә бер җырла әле дип. Шул теге эхтала җырларын җырлап, иң беренче зарплатам дип әйтим әле, иң беренче хезмәт хакын мин шул вакытта алганмындыр, 5 яшьләр булгандыр. 1 тәңкә акча бирде миңа шул вакытта сары төстәге. 1 тәңкә акчаны Әмир бабай биргән иде. Менә гонорар. Әйе, гонорар. Анысын да кайтарып әтиемә бирдем, чөнки ул инде безнең өчен теге акча тоту, андый нәрсә бездә гомумән юк. Әтиемә бирдем, һәм әти аның уннан бер өлешен миңа бирде, һәм калган үзләренә алып куйдылар. Менә шулай чыгышлар инде ястәдән соң, садиктан соң шул мәктәп елларында китте. Анда да беренче, ой, җырлыйсың икән, матур җырлыйсың икән дип теге мактап кына тормадылар. Миннән дә матуррак кызлар бар иде. Миннән дә авылский дәрәҗәлерәк кешеләрнең балалары бар иде. Анда да, авылда да, мәктәптә дә бер конкуренция бар иде. Шуңа күрә минем тавышым булгандыр инде. Тик менә чыгып, алар кебек концертларда җырларга минем матур күлмәгем юк иде. Минем әним бик матур итеп, моңлы итеп җырлый, безнең яклардан беләләр инде. Мин бүгенгесенә хәлгә әйтә алам, әним миңа үзенең тавышының 15% биргән. Андагы моң, андагы тавыш искиткеч. Хәзер ылгайса да барыбер аның әле мелизмнарын мин җиңә алмыйм. Мин моның белән теге горурланам да, әниемнең менә шундый матур. Ул әйтәм бит, әзгенә генә биргән. Тик менә характер ягыннан әтием миңа тулысынча үзенең характерын биреп, әнә шул әтиемнең характерын алып, әниемнең 15% әнә шул тавышын алып, әнә шулай итеп, мин бүгенге көндә менә җырчы. Әлбәттә, балалар әти-әниләрнең сыйфатларын үзләренә алалар. Һәм син әти-әнинең иң матур сыйфатларын алгансың, чөнки бу тормышта сәхнәдә булсынмы, ул башка юнәлештә булсынмы, ул әлбәттә кыюлык та кирәк, әлбәттә кирәк, үткерлек тә кирәк. Чөнки әйтәләр бит әле, талант ул нәтиҗәнең 5%, аның 95% зур хезмәт дип, ул чыннан да хезмәттә таләп итә, хезмәттә. Менә мәктәптә җырлаган вакытларда син әйтәң бит әле, менә конкуренция бар иде дисең. Ул менә синең күңелеңдә бер үпкә булып калганмы? Булды, үпкә булып калды, һәм мин ул китапларны күп кенә укыйм, менә шул психология ягыннан, безнең күп кенә проблемаларыбыз әнә шул бала чактан килгән шундый проблемалар өчен, менә шулар өчен без кайбер вакытларда дөрес адымнар ясамбыз олыгайгач. Шуңа күрә мин аларның һәрберсен искә төшереп, алар өстендә эшләргә тырышам. Үпкәм булгандыр. Менә бу ни өчен менә мине кабул итмәделәр. Ни өчен менә алар теге дәрәҗәлерәк гаиләдән алар үттеләр. Минем бит тавышым әйбәтрәк. Ни өчен минем матур күлмәгем юк? Ни өчен мин чыга алмыйм? Чыксам да инде теге урамда йөргән киемнәр белән дә клубка чыгып җырлыйдыр. Концерт бара мәсәлән, авылда клубта бит инде күп кенә концертлар буладыр иде. Урамда уйныйм, тик концерт булган белән качып идән китәм дә, имеш мин концерт карыйм бит инде. Шуннан соң
түзе алмыйм, астан менәм җырлыйм. Бик нык җырлыйсым килгән инде минем. Шулай дип аңлыйм инде үземне. Икенче көнне әнидән эләгә инде, чөнки аның коллегалары нидә була, үзе бик концертларга теге җырларга гына төшәдер, я болай карарга төшмидер. Менә кызың урам киемнәре белән менеп җырлады әле, болай үзе ничәвә җырлады, но нишләп шуңа бер матур күлмәк алып бирмисең дигән сүзләр әнинең йөрәгенә тигәндер, аның инде җае булмагандыр ул елларда, ул вакытларда. Менә шул вакытта, менә шул әзгенәгенә тегендер бер бәлки шул моментлар булгандыр. Ләкин менә ул үпкәләрнең тагын медальнең икенче ягы булган кебек, аның бер плюс ягы бар. Алар алга барырга этәргеч булып тора. Әйе. Әгәр шул момент, алар минем бик күп, әгәр дә мәгәр шул моментлар булмаса, әле менә концертларында сөйләгәнем бар, Сабан туена мин иң беренче төшеп утырадыр идем. Сабан туена төшеп утырам, без төшәбез дип сөйләбез инде, үзәккә авыл безнең бик зур, хайрат зур авыл. Әле сәгать, әле ат чабышы, әле сәгать 8 генә мин төшеп утырам. Шул әнә шул трактор арбасы бит инде сәхнә. Шуның төбендә утырам, җырлатмаслармы дип. Мин бер менәм җырлыйм, әле кеше җыелып бетмәгән була, миңа кирсавына бирәләр. Мин икенче тапкыр 1-2 сәгатьтән тагын менеп җырлыйм, миңа яр дип тагын кирсавына бирәләр. Мин көндезге сәгать 3-кә хәтлек бер 3-4 тапкыр менеп төшәм. Шул җырларны җырласам да халык бит инде алышынып тора. Шуңа күрә бер генә тапкыр җырлап теге төшкән кызларга капроновый колготкалар бирәләр. Шундый теге менә шундый кечкенә генә духилар бирәләр. Шуңа күрәдер бәлки минем бүгенге көндә идем бөтен маркадагы духиларым бардыр. Бәлки ул минем берәр менә шул моментта калган, шул кечкенә вакытта калган бер теге ярадыр. Шуңа күрә мин бөтен теге бренд дип әйттем, кыйммәтлесен дә ниндине күзем төшә, шуларны алырга тырышам. Бу тоже бик нормаль әйбер түгел дип саныйм инде мин үземчә. Ни хыялларын тормышка ашыру. Бу просто үземнең өстендә эшләүнең берне, менә андый моментлар бик күп булды. Әгәр дә мәгәр шулай берләр булмаган булса, дөрестән дә мин менә шулай итеп тырышып, тырмашып алга бармас идем. Һәм моның хәтлек мин үземне көчле хатын-кыз дип саныйм. Һәм менә бүген генә килеп кереп, бөтен барлык белән генә үскән кыз булсам, бүгенге көннең шоу бизнесының законнарына, ондагы правилаларга дип әйтәм инде, мин кагыйдәләренә мин түзә алмаган булыр инде. Шулай, шоу бизнесның кагыйдәләре аларның бик кырыс, әлбәттә. Монда шулай ук хезмәт иткән кеше генә, әлбәттә, һәм үз өстендә эшләгән кеше генә үтеп чыга ала. Эфирдә язмыш тапшыруы. Бүген безнең кунагыбыз күренекле җырчы, сез яраткан җырчы Иркә бездә кунакта. Иркә үзенең бала чагы турында сөйли һәм әлеге дә баягы Иркәнең сәхнәдәге конкурентлык ул бала чактан ук килә икән. Бала чакта менә маңгайга нәрсә язылган, язмышыңа бит һәм дә ул сине гомер буе зата була. Бара. Менә мәктәпне тәмамлагач, шулай да зур сәхнәгә китүдә ул синең бала чактагы хыялың булган бит инде. Әйе. Үземне белгәннән бирле дөрестән дә бик нык җырчы буласым килде. Әнием моны эшли алмаган. Әнием бик матур җырлаган, әнә шул характер бик тыйнак, бик йомшак кына, ул шундый чын татар хатын-кызы инде минем өчен. Әнә шундый Казанга да килеп караган ул. Аңа инде әйтеп тә караганнар, шиберлеге дә үзенең булган менә, әйме шундый озын тылым, кара тылым, шундый матурлыгына бараның. Но тавышы да искиткеч. Ул авылга кайтам дип, авылсыз яши алмыйм дип елап, әзгән эшләгән акчаларын универмагка кереп ди, кыш табаклар алып ди, савыт сабалар алып ди, кайтып киттем. Шундан соң бер ай шамасы үткәч, әтигә кияүгә чыкканда, аны менә аның барыбер күңелендә калган һәм ул ничектер мине үзенчә миңа бәлки сиздермичә дә үзенең менә җырчы булырга теләген миңа хыялын миңа ул аны ничектер сеңдергән. Һәм минем дөрестән дә әтиемнең инде минем үзенчә теге безнең фамилияны син теге үстерергә син менә шундый кызым, менә син мондый дип менә шулай иттереп үзенчә үсендергән инде. Әйе. Тик җырчы булып теге тамашачы алдында кеше белә башлаган җырчының фамилиясе гына булмады. Иркә генә. Но ул да булса инде әтинең минем бит инде үземнең паспорттагы исемем Айгөл. Иркә исемен псевдоним итеп алдым, чөнки әтием бер генә кыз, озак көткән кыз булгач,
бик нык менә Иркә Сакаева дигән алып баручы кем булган инде. Аңа үзенчә әти ират буларак аңа гашык булган. Бугай шулай дип аңлыйбыз инде без. Һәм аның бик нык Иркә кушасы килгән. Монда инде мин ничектер бүлеккә кирип киткәч, әтинең дә хыялын чынга ашырдым. Теге фамилияны яңгыратмасам да, әтинең хыялы чынга ашты һәм ничектер Иркә дигән исемне. Фамилияңды һәр әйтим дип хәрфен. Мин Шакирова. Мин Шакирова. Әтим генә бу тапшыруны күрә алмый, чөнки инде әтим 3 ел безнең арадан китте. Шуңа күрә мондый күңелле, мондый теге Зәмирә үзе бит инде дип әнием инде миңа теге авылда инде бик нык яратар кайткан соң әнинең сүзе инде минем өчен бик закон. Әни минем өчен ул миңа аның менә әнинең һәрбер әйткән сүзе үтә. Нәрсә менә тели шуны эшли ала минем белән, шуңа күрә ул минем өчен менә лидер инде дип әйтим дә. Ошолай булат иште. Әйе, һәм аның ул бик күп сөйләмәсә дә менә Зәмирә янына чыгып күрсәң дип менә шулай дип. Менә бит. Яратам мин. Югыйсә әнинең белән сөйләшеп тә куймаган иде. Әйе, шуңа күрә бу инде аның да бер менә хыялы, бүген минем монда утыруым, мәрхүм әтиемә дә теге дога булып барып ирешсен. Әнимә дә бу бер күңелле бер хәлдер дип уйлыйм инде. Рәхмәт инде, рәхмәт. Әнигә сәлам. Әлбәттә ул безне карыйдыр бу вакытта. Димәк, шушы профессиональ рәвештә җыр дөньясына сәхнәгә китүең ул синең хыялың һәм әти-әниеңнең тәргеше белән тормышка ашкан нәрсә. Алар миңа ышандылар. Менә синең барсы да булачак. Син молодец. Нинди генә сүз, нәрсә генә булмасын тормышта, алар һәр вакыт миңа теге таяныч булдылар ди мине. Менә алар мине һәр вакыт менә син булай әйткәнсең, булай ыршып туры булмады. Кызым, менә без синең белән әйдә, ничек тә булса барасың, барып җитәсең, теләгәнеңә ирешәсең. Менә син килдең Казанга һәм иң беренче нинди ишектән ачып кирдең син шушы сәхнә юлына? Пет университетның музыка бүлегенә килдем. Лидия апа Ахметова алып барды, кулымнан тотып, Айдар Фәйзрахмановның да укып алдым. Тик менә шулай килеп чыкты инде. Тормышындый, яшьлек, әнә шул ут кебек характерым үзенекен иткәндер, бәлки тегендәге бик нык теге кырыс итеп тоткан гаиләдән ничектер бер иркенлеккә чыгып китү һәм укып бетерә алмыйча, укуны туктатып торып кияүгә чыгып киттем. Әлбәттә минем мәхәббәт баш әйләнгән чак булган инде. Шуңа күрә анда да аның да плюсын һәр бер әйбернең минем белән булган һәр бер менә санасаң алар бик күп. Һәр берсенә шул хәтлек рәхмәтле. Һәр бер минем юлыма очраган кеше яхшымы, яманмы, начар кеше гомумән була алмый. Ул просто менә миңа гына туры килми ул кеше. Юк начар кешеләр. Һәр берсе үзенчәлекле кеше. Просто миңа туры килмәне минем характерым. Шуңа күрә һәр бер ситуациягә, һәр бер әйбергә мин рәхмәтлемен. Әнә шул кияүгә чыгуым белән бүген минем ноябрьдә 20 яшь тула, олы кызыма Айсылуыма алма кебек кызым үсеп килә. Аның Субханалла күзгенә тимәсен. Аның турында бик мактаныр, мактаны булмасын. Бүгенгескендә теге уже зур кыз булып үсеп китте. 5 телне белә. Әйбәт дип укырга керде, әйбәт дип укуын бетерде. Тырнак та буяганы юк. Шул хәллек итагатьле, тәртипле һәм минем менә бер таянычым, шундый сердәшем, шундый дустым, бик якын кешем. Аллаһ Тәгаләнең иң зур бүләге менә шул сабый баламдыр. Мин аңа көн сайын Худайга рәхмәтемне әйтәм. Айсылу өчен. Әйтәм бит, әгәр укып бетергән булсам, кияүгә чыкмаган булсам, менә минем шуның кебек җиңешем булмас иде. Менә шулай да мин инде әйтмим шундый теге бөтен нечкәлекләр белән. Шулай да бу беренче гаиләңнең әйтик таркалуына нәрсә сәбәп булды? Монда без сәбәпчене эзләп утыру вообще дөрес түгел. Әйе. Монда һәр беребезнең үзебезнең дөрестлеге, бала чагалык. 18 яшь. Ул да яшьрәк әле. Менә хәзерге вакытта, хәзерге менә
ул вакытларга карыйм, ул балаларга бала бит инде тормыш башлау инде. Үзебезчә башлап җибәрдек, монда беркем дә гаепле түгел. Юк, мин гаепле эзләүдән түгел, менә нәрсә сәбәп булды? Шул балалык тормышны аңламаулык. Балалык тормышны аңламаганлык һәм теге үзебезнең бит инде безнең кичкенә вакыттан ук үзебезнең куйган максатларыбыз булган. Ул да үзенчә бер шәхес, миндә шулай без һәрберебезнең үзебезнең планнары бар. Ә монда шулай килеп чыкты. Менә без өйләнештек. Һәм икебезнең дә планнарыбыз шәлпәрәмә килә. Без тормышның башында гына бәлки зур мәхәббәтнең булмавыдыр. Бәлки әнә шул теге гашыйк булып алу гынадыр. Нигенә булмасын, менә шул моннан торып аңа да бик зур рәхмәтләремне әйтәсем. Әлбәттә шулай, бу тормышта һәркем безгә нинди булса сабак өчен биреләләр бит әле. Нинди булса сабак өчен биреләләр. Әлбәттә һәрбер кыз баланың аның битеге курчак уйнаган кебек гаиләдә уйнап карыйсы килә, видеосы сиясе килә шул вакытта бит. Шуннан да минем ишеткәнем бар, ул менә була гашык булу чоры, була чын мәхәббәт чоры. Ул гашык булу чоры белән качакта мәхәббәт бутала, ул 18 яшьлек чакта бигрәк тә бутала инде ул. Һәм шушы вакытларда син эстрадага һәм зур сәхнәгә, шоу-бизнеска ничек килеп киттең? Без моны шоу-бизнес дип атыйк, ул вакытта аның белән теге чәчәк атып килгән генә вакыты, чыгы иде, ничектер без шундый бер зур бер агым булып, күп кенә яшьләр килеп кердек. Мин үземчә инде үземнең стилемдә теге үземчә түгел. Каян ишеттең син? Ничек барып кирдең син анда? Шоу-бизнеска эзләнгәнмендер инде. Ул телевизорларда һәм радиоларда барсы да бит үзенең эшен эшли. Әгәр инде мин кичкенә вакыттан шул өлкәдә эшлисем килә икән, мин һәрбер шул өлкәдә эшләгән артистларның биографияларын, кая туганнарын һәм нәрсә ашаганнарын, кем белән яшәгәннәрен мин бөтенесен белергә тырышадыр идем, чөнки ул инде бер информация дип әйтим инде. Бер компаниягә килеп кердем һәм озак кына еллар шунда эшләдем. Төрле вакытлар булды. Анда да бик нык китәсе килгән вакытлар булды. Әтием мәрхүм әйтәдер, балакаем, кергәнсең икән. Менә эш алыштырып йөрү, ул начар әйбер ул дип менә шәйтеп башыма тукыды ул минем. Теге тукып утырмады ул, әйтеп кенә куядыр, кызым, түзергә кирәк, сабыр булырга кирәк, яхшы чакларыңда башланыр дип. Акчасы әз бит инде, менә моны алып булмый, тегене алып булмый дип, бүтән җиргә китеп бәлки эшләргә. Алар мине тоттылар, күбрәк әни белән тотты дисәм дә була. Менә шул аларның тәрбияләре дип әйтим инде. Төрле вакытлар булды һәм яхшысы да булды, яманы да булгандыр, нигенә булмасын. Мин инде үземнең күп еллар эшләп киткән компаниям турында начар фикер йөртә алмыйм. Ул минем мин алай итеп тәрбияләнмәгән. Мин рәхмәтлемен. Әйтәм бит, мин бөтен кешегә рәхмәтлемен, чөнки алар һәрберсе бер теге сынау булып килә. Әлбәттә, Иркә дигән бренд барлыкка килгән икән, әлбәттә, алар бит үз эшен кертмый калмаган. Әлбәттә, зур хезмәт куелган, сүз дә юк. Һәм менә бу тормышта кеше ул гел иркәләнеп кенә тормый, тапшыру башында да әйтеп беттек бит инде. Һәм синең менә шушы әле без яшь бит әле син. Без дип әйтик инде, яшь. Чөнки без ялашкан шушы креслода гадәттә ашысын күргән алпат кешеләр килеп утыралар бу креслода. Һәм вакыт мин чакырам шулай яшь кешеләрне чакырам. Һәм менә шушы тормышында синең иң менә шушы үзәк үзгүч югалту дим, авыр вакытың дип кайсы вакытны әйтерең? Сезнең өчен теге мин бик яшь кенә, теге яшь булып күрсәм дә, хәзер елмаеп кына торган курчак кебек кенә яшем җитеп килә, 3 бала анасы һәм мин дә тормыш сынап кына ничек кенә сынамады, чөнки төрле хәлләр булды, бик авыр моментлар булды һәм аның турында менә ничектер зурга җибәреп сөйләп утырасы килми. Шулай сөйләүдәйләре бардыр бит. Ул хәлдән чыгу юлын гына әйтә алам, ул да булса менә шул Аллаһ Тәгалә һәм инде дин әһелләр дип әйтим әле. Алар миңа бик нык булыштылар. Дөрес юлга кертеп җибәрү ягын һәм мин дөрестән дә үземнең өстендә бик ныклап торып эшли башладым. Бу инде бөтен яклап эчке халәтемне инде бер тамчы яшәргә көч калмаган моментлар булды. Бик нык менә бик каты итеп сукты язмыш, әнә шул сынау безнең гаиләгә. Монда инде минем иремә дә кагыла бу минем 3 балама да кагыла. Әнием дә бик нык авыртып ятты. Бу менә 3-4 ел элек булган хәлләр.
bir de жеңел бирелмәде. Тик без аны достойно дип әйтим әле, нык итеп, сабырлык белән, акыл белән без ул хәлләрне җиңеп чыктык. Моның өчен мин бик зур рәхмәтләремне әйтәсем килә. Әнә шул янәшәндә булган гаиләмә, якыннарыма, әлбәттә инде әнә шул дин әһелләренә, алар мине дөрестән дә бер нәрсә дә булышмады. Кадакларга да басып торып карадым, әллә нинди җирләргә дә барып карадым. Аллаһ Тәгалә әнә шул дин юлы безне дөрес юл күрсәтеп, һәм без үзебезчә башка төрле тормышка карый башладык. Бүгенге көндә әнә шул хәлләрдән соң тормыш иптәшем 5 вакыт намазына укый башлады. Безнең гаиләдә теге спиртный эчемлекләр дигән әйбер гомумән квартирага хәзер безнең якында килмибез. Андый җирләрдән без ерак торырга тырышабыз. Менә шул әйберләрдән арыну өчен әнә шундый сынаулар биргән Аллаһ Тәгалә. Бүгенге көндә мин үземә бик канәгатьмен, бик бәхетле хатын кызмын. Чөнки бөтен яклап миңа Ходай авырлык белән булса да бирде. Гаиләмне дә, балаларымды Аллаһка шөкер барсы да исән сау. Тормыш иптәшем бик әйбәт, Аллаһка шөкер. Әнием исән сау, туганнарым исән сау. Яраткан эшем бар һәм яраткан эшемдә мин үз тырышлыгым белән, менә үз тырышлыгым белән әкрен генә нык адымнар белән әлдә булса үсәм иркә буларак 20 ел сәхнәдә булсам да, 20 ел сәхнәдә булсам да, мин әле дә кемнәрдер өчен яшь җырчы. Һәм бу тормышта, әлбәттә, менә бу синең тормышында булган иң ахыргы сынауларның берсе булсын инде, башка сынаулар булмасын. Шулай булырга тиештер дә инде. Югалтуларга килгәндә, мөгаен иң зур югалту шул әтиңне югалту булгандыр бу тормышта, шулай бит? Иң зур югалтуым әтием. Ул авыр идеме? Мин ул киткәч кенә аңладым үземнең әти кызы икәнлегемне. Менә нәрсә белән чагыштыра алырмын икән? Менә авылда өй бар, шул өйдә әйтерсеңлә утны сүндерделәр. Ничектер кайтам инде, инде без күбрәк монда алып киләбез, тик нәрсәдер җитми, моңсулык, мин зиратка да барырга, миңа теге әйтәләр инде, бик теге тукып тормыйлар. Кызым, барып кайтмыйсыңмы дип әйткәндә, барамыйм, авыр, бушлыкка. Әле дә булса ничектер соңгы хәлгә ышанып бетә алмыйм. Нык сагынам, бик нык сагынам. Әтинең әнә шул молодец, кызым, телевизорда мине күргәч тә шалтыратып, молодец, кызым, була синнән, менә кайгырма бер нәрсә өчендә, син менә шундый сүзләре җитми кебек. Менә бу хәлләр синең әтиң мәрхүм булгач булды бит әле, бит? Әти үлеп, мин эшен 7-сен генә үткәрдем, чөнки кыз бала буларак әле мин гаиләдә лидерда, авыл дигәндә, абыйларым арасында алар һәрберсе теге миннән нәрсә чыкканны күреп, мин теге оештырырга яратам, менә монысы булай булырга тиеш дип, еларга да вакытым булмаган иде. Еларга да вакытым булмады. Инде 7-сен үткәреп киләм дә, мин әйтәм, бер бикләнеп, белмәмдә, рәхәтләнеп бер утырып елармын дигәнем. Әнә шул башка әйбер әйтерсеңләр берсе артыннан берсе килә бит инде ул. Шулай әйтерсең махсус эшләнгән кебек, менә шул вакытка туры китереп. Икенче көнне шул хәлләр башланды һәм ничектер бер кырыйга әтине теге алып куйдым да, буларны теге решайта башладым дисәм дә була. Но төшемә кермәве мине әзгенә бер шей сорыйм инде, әйтәм, нишләпсең син, мин төшемә кермисең, әзгенә булса да бер нәрсә әйт инде, сөйләшик инде дип сораган вакытларда була инде, менә шулай. Но менә керми инде, аны үзенчә хәзрәт риза булып ята инде ул ди. Кермәве ди. Ябый килеп бу теманы мөмкин булса. Хәзергәме? Чуть-чуть кенә. Все булды. Рәхмәт.
Шул. Әлбәттә, әти-әнине югалту ул бар микән? Андыйлар бар инде ул тормышта. Ләкин алар бәхеткә. Ләкин беркемгә дә нинди генә яшьтә булсаң да ул җиңел бирелә торган әйбер түгел, әлбәттә. Мин гафу үтенәм, әгәр дә синең яраңа калсам. Ләкин бүгенге иркәне күреп, бүгенге уңышларыңны күреп, әлбәттә әтиң бик сөенеп ятадыр. Хәзрәтләр белән килешәм бу очрактан миндә. Әгәр дә нинди булса, әйтер сүзе булса, нинди ризасызлыгы булса, әлбәттә төшеңә керергә. Шуңа күрә бу искә алуларыбыз аның рухына дога булып бара бирерсең. Әңгәмәбезне дәвам итәбез. Безнең бүген бик җылы, бик рәхәт очрашу Иркә белән, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты. Һәм мин бит әле Иркә инде менә яңа гына сәхнәгә килеп кергән, шундый ябык кына, шундый кыска итәкләр белән, шундый кушак кебек Иркә итеп беләм. Бүген инде каршымда ике республиканың атказанган артисты Иркә утыра. Әйдә, күңелле темалар турында сөйләшик әле. Ничек таныштың син үзеңнең икенче ярың белән? Икенче ярым дип шундый кызык итеп әйттең. Ничек таныштыгыз син? Сөйлә. Без аның белән мине бер туйга чакырганнар, танышлар инде. Иркә килеп, кунакка килде диләр инде. Но мин бит инде аңлыйм, кунакка килде, бары бер-ике җир җырлап китте дигән сүз. Шуңа күрә мин үземчә барыргамы, бармаскамы дип шулай итеп икеләнеп тордым, киендем дә киттем инде үземчә. Пробкага эләктем, бүкегә эләктем дә, мин әйтәм, "Эй, барып булмас ахрысы, кире барылырмын" дип инде неткәнем. Ничектер 2 сәгать үткәндер, узак итеп бардым. Хәтерлим, утырдым. Мин сәхнә иҗат кешесе буларак, мин гомумән матур кешеләрне яратам. Әбим ул, бабайм, балам ул менә. Менә мин матур кеше, матурлык минем өчен дөрес ясалган менә мондый битләр, ниләр түгел, менә шул кешенең эчендәге матурлыгын тоям мин сизәм. Мин менә саклана торган ним бар, шул энергияны. Булай итеп карап кайтам, буларын беләм. Карам итәм бу теге кәләш белән егет янында не утра. Свидетель утра. О, бомитем, бирек шибер булган бу егет дим карыйм инде менә. Шибер инде үзе шундый. Елмаеп та җибәрде, аппак төзелеп киткән тешләре. Шулай карадымдан караган бик сиздермәдем. Һәм бирелеп утырдым да үземчә ашап утырам. Шуннан мин җырлап алдым. Мин җырлаганнан соң бу минем яныма чыгып бии башлады. Дуслары да чыкты һәм минем яныма килеп, "Хөрмәтле Иркә" дип русча инде сезне биюгә чакырырга мөмкинме дип, мен әйтәм, мин биемим. Биергә килмәдем мин. Мин бит үземчә җырчы. Биеп йөриде инде менә хәзер дигән бала мин үземчә. Ярар дип, шуннан соң тагын фотка гына төшергә мөмкинме соң дип. Шулай итеп менә шундый игътибар биргәнен бирде дә инде үзенчә миңа да инде җылылык кирип китте инде. Ан хәле ураза тоткан идем. Ураза тоткач бит инде авыз ачканда бит Хуҗадан сорыйсың. Теләк телисең бит. Көн сайын сырыйдырым, кешегә әйтмичә генә. И Аллаһ Тәгаләм, бай булмаса да ярый. Бер яхшы кеше бир инде. Тагын балалар табасы килә. Кызыма яхшы әти булардай кеше бир инде. Әйбәт кеше бир инде. Байлыгы да кирәк түгел дигәнем. И Аллаһ Тәгалә, ничек сорадым идем, шуны бирде дә куйды дим. Ул да минем кебек теге гади генә гаиләдән егет. Шуннан соң инде менә шул туйдан соң мине интернетта тапты. Анда инде ВКонтакте дигән җирдән. Шуннан әкренне аралаша башладык. Көтеп тордым. Әгәр дә мине очрашуга чакыра икән үземне генә, мин бармаячакмын. Барсам да теге ни генә инде, булай гына теге вакыт үткәрешне дип уйлап йөрим инде үземчә. Бу миңа әйтә, әйдә иртәгә паркта йөрибез ди. Үзең белән кызың Айсылуны да алды. Мин әле Айсылуның барлыгын әйтмәгән дә идем. Минем өчен шундый күңелемә шундый җылылык керде. Мин бит инде хатын-кыз мине бер генә тапкыр свиданиягә чакырмадылар. Тик мондый тәкъдим минем өчен беренче булды һәм шул ук моментта күңелемә җылылык керде. Парк әлбәттә мин кызым белән бардым. Ул бер роза миңа да һәм кызыма да бер роза алып килгән иде. Икенче җылылык әз генә йөреп алдык та инде шулай паркта нидә ул инде теге тәрбияле гаиләдән әнисе укытучы, завуч булып эшли.
математика укытучыларын беләсез ниндирәк икәнлекләрен, минем кайныным, шундый менә шул очрашуларга Айсылны үзен генә калдырмаганны белә бит инде ул. Бер квартирада, бер мәле квартирада торады идек. Һәрвакыт мин Айсылны үзем белән йөрттем. Озак та үтмәде инде, мин моңа әйтәм, мин синнән 4 яшькә алырак та, Артур. Балам да бар, әниең нәрсә дияр, апаларың да булыр дим инде. Курктым инде, бик менә булай итеп, эй, килдеңме, иркә килен дип, әлбәттә, беренче моментларда каршы алмадылар. Миңа күрсәтергә кирәк иде, вакыт кирәк булды, анда да үземнең нормальный кеше икәнлегемне һәм аны ничек итеп яратканымны аларга күрсәтергә кирәк. Шулай итеп озакка сузмады, курыкты бугай, ычкындырырмын дип, берничә айдан соң әнисен, 4 айдан соң әнисен авылга сырарга җибәрде дә куйды һәм без тагын сораганнан соң 2 айдан соң өйләнештек куйдык. Ничә ел инде хәзер сез бергә? 11 елга китте. Субханалла. Әйе. 2 кызыгыз бар. Әйе. 3 кызыбыз бар. Айсылда безнең кызыбыз. Айсылга бер тапкырда әйткәнем булмады, кызым әти дип әйтте. Никахтан соң да аның бик нык бүтән балаларга карап, әти дип әйтәсе килгәндер дигәнне аңладым инде. Мин хәзер аңлыйм аны, үзе дә шулай ди ул. Хәзер бит инде үсеп буйга җитте, бөтен нәрсәне ачыктан-ачык сөйләшә алабыз. Никахтан соң да берничә вакыт үткәннән соң әти дип үзе эндәшә башлады һәм ничә еллар бергә яшибез. Артурга бик зур рәхмәтләрен әйтәсем килә. Менә кабул итте кызымны, үзенеке итте, укуында да булышты. Бәлки укулары да менә шулай әйбәт булуы аның аркасындадыр. Үзе бик грамотный кеше дип әйтим әле, бик китаплар укырга яратучы кеше, бик умный кеше дип әйтим, акыллы. Безнең кебек авылдан чыккан кеше түгел дип әйтим әле. Без авылдан бар бит. Интеллигент. Интеллигент ирак шундый. Рәхмәт аңа, менә тагын 2 кызыбыз Аллага шөкер үсеп килә. Әминә безгә 8 яшь, Сөембикә безгә 7 яшь. Әминә без 1 классны бетерде. Гел бишлегенә ут чаткысы диярсең, Аллага шөкер. Бик дөрес итеп мине бик кырыйдан карап торганда усал хатын кыз булып күренсәм дә, мин идә йомшак, чөнки балалар күбрәк аталарыннан куркалар. Бөтен кеше гаиләдә иркә баштыр инде дип уйласалар да, уйлап торсыннар. Без дәшмибез, тик без үзебезне беләбез, нәрсәнең ничә икәнен. Балалар минем әтиләреннән куркып торалар. Әтиләре тота, Аллага шөкер, Айсылдында сөйнәбез. Әлия бу 2 кечкенә кызның хәзерге заман балалары әтиләре бар дибез. Миңа да бик җиңел рәхәт. Әлбәттә шулай. Менә шушындый сылу, шибәр хатын гастрольләргә чыгып киткәндә Артур көнләшеп калмыймы? Беренче елларда көнләшәдер. Мин дә көнләшәдер, ул да көнләшәдер. Минем көнләшүемә түзә алмыйча, ул миңа бер китап алып кайтып бирде. Урыс китабы инде ул, Матур Мукаришин дип. Ул китап миңа бик нык булышты. Мин көнләшүне шул вакыттан бетердем. Дөрестән дә миңа китап булышты. Аңа килгәндә аңа китап кына түгел, ул гына җитмәде бугай. Ул минем белән гастрольләргә йөри башлады. Бөтен җиргә миңа ярып йөри башлады. Бөтен җирдә йөрде. 1 ел чамасы йөргәндер. Арды бу, аңлады. Миңа беркем дә якынга килмәгәнен, беркем белән дә андай бер булмаган, ышанып, менә шул 1 ел ярым чамасы безнең шунда йөр булып алды. Тормыш башлаганда ышанам. Аннан соң ират кеше бит. Шулай. Йөргән кеше инде ул. Көнләшәсең, син көнләшмисең, ул бар белән. Гастрольдәме син, гастрольдә түгелме син? Аңа 15-20 минутта җитә. Юк, ул аннан соң көнләшү бу бит инде үзеңә ышанмау дигән сүз. Мин үземне яратам, үземне хөрмәт итәм. Үземне хөрмәт итәм. Бу бит инде бер түбәнсенү көнләшү дип әйтәм. Шундый бер сүз бар урыс телендә, самооценка дигән иде. Самооценкасы түбән кеше генә көнләшә гадәттә. Бездә андай юк, андай нәрсә юк, Аллага шөкер. Менә соңгы елларда тамашачылар да минем белән килешәләрдер. Син чыннан да төркем туплап, гастрольләрен күп, эшең күп. Артист кеше өчен тамашачыларга шундый бер серне ачык әле. Тире оркестр дип әйтәбез, без тире ансамбль дип әйтәбез, зур коллектив белән йөрү ул файдалы түгел.
финанс яктан. Чөнки аларны ашатырга, яшәтергә, аларны киендергә шул мәгънәдә сәхнә киемнәре турында сүз бара. Ул бөтенесе дә группаның җитәкчесе җилкәсенә төшә. Ул тамашачы киләме, юкмы, ул аңа карамый, син инде җаваплылык алып чыккансың икән, син ансамбльне яшәтергә тиешсең. Һәм эстрадада, бүгенге көндә сәхнәдә андый ансамбльне бармак белән санарлык артистлар гына йөртәләр. Һәм менә бу юлың турында сөйләле. Ул нәрсәдән башланды? Һәм менә бу Феникс кошы кебек яңадан тугаш башландымы инде бу? Бәлки шулайдыр, аның да бер ни булгандыр. Ул инде озак еллар буена хыялланып, планлаштырып килгән әйбер, үземнең өстендә эшләп, менә мин уже пешеп җиттем, һәм үзем пешеп җиткәч кенә мин үзем менә шуның хәтле кешене җитәкләп алып барлык хәлгә җиткәч кенә мин бу әйбергә тотындым. Бүгенге көндә командамда 7 музыкант. Һәр берсе диярлек консерватория бетергән. Һәр берсе теге нота белән уйный дип әйтим әле. Сезгә ул таныш әйбер. Барабаны да, барабан, саксофон, бас гитара, мондый гитара. Баян, 2 бэк вокал һәм 2 тагын биюче кыз. Без сәхнәдә 10 кеше басып торабыз. Аларның һәр берсенә бу инде финансовый якка бик кагыласым да килми. Һәр берсенә костюмнар тектерәм мин әлбәттә. Мин бернинди продюсерым да юк, бернинди бай әтием дә, спонсорым да юк. Бер тамчы зарланасым килми. Бүгенге көндә татар эстрадасында ялмыйча әйтә алам, иң скромный машинада йөрүче артист ул мин. Дөрес. Аның урынына мин килеп туктыйм шундый артистлар рәтеннән да Мерседестар, Лексуслар төзеп һәм мин килеп туктыйм. Минем инде әллә каян килгәнем сизелеп тора, ишетелеп тора, күренеп тора. Мин моның белән бер тамчы да оялмыйм. Чөнки мин ул акчаны мин егетләремә костюмнарны кыйммәтлерәк итеп эшләргә тырышам. Әнә минем үземнең стилистым бар, Лилия исемле стилистым бар. Аның белән без аларны ясыйбыз. Һәр берсенә үземә генә затлы костюм түгел, бүгенге көндә шуның өстендә күп көчемне куям. Егетләрем дә миннән ким булырга тиеш түгел. Аларга тамашачы артта торучы музыкантларга каран кебек карарга тиеш түгел. Мин моның өстендә иң беренчеләрдән булып башладым бу эшне дисәм дә була, чөнки мине бик нык ыршалар. Нишләп син музыкантларыңны янәшә бастырасың дип. Мәйтәм алар, ник мин дә янәшә басырга тиеш түгел. Ник мин менә син бит беренче булырга тиеш алда. Менә миңа олай бераз генә каядыр тия. Шуңа күрә мин аларны янәшәрәк бастырырга тырышам. Без мин генә юк бүгенге көндә, бар без. Һәм минем һәрбер музыкантым, һәрбер минем белән эшләүче кеше, алар бер образ һәм бер дәрәҗәле консерватория бетергән, бөтен ноталарны белә торган, нык аягында басып тора торган музыкант шәхес. Менә һәрбер тамашачы минем музыкантларыма да миңа ничек карыйлар, нәкъ шулай карасыннар иде дигән теләктә мин. Аларның берсен дә югалтасым килми. Әлбәттә, кайберләрен алыштырырга туры килә. Монда минминлек кайберләрендә артып китергә мөмкин. Шулай бит, тагын нәрсәдер бәлки яхшырак эш тәкъдим итәргә мөмкиннәр. Мин теге китә торган кешене тотмыйм, килә торган кешене шулай кумыйм. Һәрберсен теге кабул итәм килгән кешене, киткән кешене мин тотмыйм. Бүгенге көндә ничек китәсең? Әгәр кеше шулай итеп әйтте икән, китәм дип мәсәлән, китә инде. Булай егетләремә килгәндә нык яратам һәрберсен. Иң авыр вакытларымда да Илфарым инде баянда уйнаучы егетем, 5нче ел бергәбез. Ник бер сүз чыксын? Ташламадылар мине. Минем белән янәшә бардылар. Ничек инде аларга мин ничектер теге артта икенче пландагы артистка карыйсың. Без һәм без әле егетләремнең әйтүенчә, әле кичә генә без репетиция ясадык бик озак итеп. Без күбрәк шоу өстендә эшләмибез. Алар да миңа үзләренчә әйтә инде, минем дә теге шундыйрак фикердә. Без күбрәк музыка өстендә эшләргә тырышабыз һәм әкрен генә һәм нык адымнар белән шунда барабыз.
Без күбрәк теге аранжировкаларны алып куеп, хәзер уже менә бөтен музыкантлар төрле тавышка уйныйлар һәм мин җырлыйм. Бу инде элек-электән менә теге Әлфия апа абзаларны карыйбыз бит, име? Бер кашын да искерми торган аранжировкалар. Алар теге аранжировкалар түгел, музыка бүгенге секундта тыңлыйсың, ул гитараларны ул бер кашан да искерми, чөнки ул компьютердан эшләнгән әйбер түгел. Ул төрле тавышка уйлана торган, ул менә инструментлар. Шуңа күрә без һәрбер шундый кызык шундый әйберләр уйнап алганда саксофонда яисә баянда о дип менә шундый шатланабыз, сөенәбез. Гомумән төркемдә кеше башка артистларны, башка әйберләрне без гомумән сөйләмибез. Безнең өчен бары тик музыка, иҗат. Без бары тик шуның белән яшибез. Шулай булсын, амин, шулай булсын. Уңышлар, шушы юлыгыздан тайпылмыйча зур үрләр яулап. Амин. Һәм менә күңелегездә булган шушы тынычлык, гармония белән алга таба атларга язсын сезгә. Амин. Рәхмәт килгәнең өчен, серләрең белән бүлешкәнең өчен. Рәхмәт, Зәмирә. Тамашачыларга инде әйтер сүзең бардыр бәлкем. Тамашачыларга бөтен менә җир йөзендә күпме кеше бар, бөтен кешенең әйтә торган бер сүз булса сәламәтлек, бәрәкәтле тормыш һәрбер кешегә телим инде һәм үземнең мине яраткан тамашачыларга аерым рәхмәтләремне әйтәсем килә. Минем белән ни генә булмасын, минем белән булганыгыз өчен, җырларымны үз иткәнегез өчен, мине хөрмәт иткәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәтләреңне ишеткәннәрдер дип уйлыйм. Мин дә шушы рәхмәтләргә кушыласым килә. Бүген безнең белән булганыгыз өчен исән сау булыйк, сәламәт булыйк, очрашулар насыйп булсын. Сау булыгыз.